نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, адәм балаларын җир йөзенә, үзенә гыйбадәт кылу өчен генә яралтучы, үзенә гыйбадәт кылу өчен генә яралтучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә: "Я әйюһәлләзина аману" Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй мөэмин, ышанучы булган мөэмин мөселманнар" ди. Иттакуллаһа Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булыгыз. Вәлтәнзур нәфсун мә каддәмәт лигад. Һәрберегез, һәрбер җан иясе ди. Һәрбер җан иясе. Менә хәзер монда утырган һәрбер кеше, безне тыңлый торган һәрбер кеше үзе турында уйларга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәлтәнзур нәфсун мә каддәмәт лигад." Нәрсә әзерләде ул бүген иртәгегә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Бүгенгесе көндә нәрсә әзерләде ул иртәгегә? Иртәгесе көндә әгәр дә мәгәр үлем фәрештәсе килеп җаныбызны тәнебездән аера башласа, бәлки ул йоклаган вакыт та булырга мөмкин. Нинди гамәлләр белән без китәбез бу дөньядан? Үкенмәбез микән иртәгә? Бүген җиренә җиткереп эшләп бетермәгән, яхшылап әзерләнмәгән, кирәгенчә игътибар биреп бетермәгән гамәлләр өчен иртәгегә үкенергә туры килмәс микән? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Иртәгесе көнгә нәрсә әзерләгәнне карагыз, ди. Аннары тагын бер кат әйтә, Вәттәкуллаһа Тәкъва булыгыз, менә шушылай эшләү, үзеңне тикшерү, үзеңнең гамәлләреңне тикшерү, узган гомерең турында уйлау, нинди гамәлләр кылдың, кайчан изге гамәлләр кыла башладың, кайчан гөнаһлардан тәүбә иттең, шушы гөнаһларың синең гафу ителгәнме, юкмы? Укыган намазларың турында уйлау. Намаздан соң тәсбихларны әйттеңме? Кайчан Коръән укыдың? Кайчан шуның мәгънәләрен тыңладың, аңларга тырыштың? Кайчан соңгы тапкыр садака бирдең? Боларның җәмәгать бөтенесен дә адәм баласы бүген уйларга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ваттакуллаһа, инналлаһа хабирун бима тәгъмәлун." Аллаһ Тәгалә белеп торучыдыр сезнең нинди гамәл кылганыгызны. Менә җәмәгать җомга артыннан җомга җитә. Без моны җәмәгать уйлап караганыбыз бармы, юкмы? Җомга артыннан, көн артыннан көн узган кебек җомга җитә. Менә безнең хәзергесе вакытта бит инде санау берәмлеге, санаулар бар, секундлар бар, минутлар бар, сәгатьләр бар. Шушы секундлар минутларны булдыра. Әгәр дә чынлап торып әйтсәк, шушы секундлар минутларны ашый, минутлар сәгатьләрне. Узган сәгать ул синеке түгел. Узган сәгатең яки синең зарарыңа, яки синең файдаңа. Сәгатьләр көннәрне ашый. Көннәр ашый атналарны, атналар айларны, айлар елларны ашый, җәмәгать. Шушы еллар узган саен, көннәр узган саен якынаябыз әкрен генә кая, җәмәгать. Шуны онытып җибәрәбез. Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Иң гаҗәп, кешенең гаҗәп шундый бер хыял, шушындый бер гамәлләре бар. Туган көннәр үткәрү. Туган көннәр белән котлау. Җәмәгать ул бер ел узган. Ул бер ел гомерен яшәгән Аллаһы Тәгаләгә таба якынайган. Ул бер елга Аллаһы Тәгаләгә таба якынайды. Дөньяга килгән вакытында Аллаһы Тәгалә анарга 80 дип язган булса, ул дөньяга килгәннән соң инде саный башлады кирегә. Саный башлады, таймер китте артка таба. Бер ел узды, 79 ел калды, 78 ел калды, 77 ел калды һәм шулай ахырга таба. Кайчан соңгы сәгатебез сукканны без белмибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәлә тәгъләму нәфсун би әйи ардин тәмут." Адәм баласы белми. Нинди җиргә барып, кайда үләчәген белми ди. Һәм кайчан үләчәген белми. Бөтенләй уйламаган җирдән. Бөтенләй уйламаган җирдә безне үлем көтәргә мөмкин. Сөләйман алейһиссәламның кыйссасындагы шикелле. Сөләйман алейһиссәламгә үлем фәрештәсе килеп йөргән кеше сурәтендә. Аның ярдәмчесе булган вәзиренә бер заманны караган, сәерсенеп, гаҗәпләнеп караган. Вәзир курккан. Патшага әйтә, Сөләйман пәйгамбәргә әйтә, патшам ди, бу ди, миңа ди, бик ачуланып карады ди. Мин курыктым ди. Мине җил белән Китайга яки Индиягә, Һинд, илтеп ташласын әле, дип әйтеп сорый, үтенеп сорый Сөләйман алейһиссәламнән. Җилгә әйтеп, шушы мизгел эчендә илтеп куя вәзирне Китайга. Шуннан соң үлем фәрештәсенә мөрәҗәгать итеп, Сөләйман пәйгамбәр әйтә, ник минем вәзиремә, ди, шушылай, ди, карадың, ди, ул синнән курыккан бит, ди. Үлем фәрештәсе әйтә шушы вакытта. Аллаһ Тәгалә миңа, ди, синең вәзиреңнең җанын алырга кушкан иде, ди, кичкә таба, иләдән соң кичкә таба, Китайда, ди, Кытай җирендә, ди. Син, синең яныңда, ди, аны күреп гаҗәпләндем, ди. Синең яныңда аны күреп гаҗәпләндем, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әмер итә үлем фәрештәсенә җанын алырга. Сөләйман пәйгамбәрнең вәзиренең җанын. Үзең барасың җаның чыга торган җиргә, җәмәгать. Белмибез, кайда безнең җаныбыз чыга. Бәлки йоклаган вакытыбыздадыр. Баштан әйткәнчә, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәлә тәгъләму нәфсун би әйи ардин тәмут". Нинди җирдә үләчәген адәм баласы белми ди. Йоклаган вакытыбызда, "Валлаһу ятаваффал анфус хина маутиха". Кешеләрнең җаннарын ала ди Аллаһы Тәгалә үлгән вакытларында. Вакыт җитә, үлгән вакытларында җанын ала. Вакыт килеп җиткәч. Вәлләти ләм тәмут фи мәнәмиһә. Шулай ук ди, йоклаган вакытында ди, үлмәгән кешеләрнең дә җаннарын ди ала ди. Җаныбызны ала йоклаган вакытыбызда Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм җанны кире кайтара Аллаһ Тәгалә, әгәр дә ул кешенең җаны чыгарга вакыт җитмәгән булса. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, җаны чыгарга вакыт җитмәгән булса, җанны кире кайтарам ди. Һәм бу кеше уяна. Һәм уяна да Аллаһ Тәгаләгә дога кыла, Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһилләзи әхьяна бәгъдә ма әмәтәнә вә иләйһин нушур. Мине үлгәннән соң терелткән Аллаһка мактау булсын. Аның янына терелеп кайтучыбыз. Дип йоклаганнан соң, йоклап торганнан соң шул доганы кылабыз, җәмәгать. Без бу сөннәт буенча кылына торган доганы да өйрәнергә тиешлебез һәм аны йокыдан уяну белән укырга тиешлебез. Тәһарәт кирәкми моның өчен, тәһарәт тә, госел дә кирәкми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы доганы укыган. Һәм бу доганы кылган кеше үзен үзе димәк, димәк, җәмәгать тикшерә дигән сүз, үзенең гамәлләрен тикшерә. Үзен үзе тикшерү белән мәшгуль. Гали ибн Әбу Талиб нәрсә дип әйткән? Дөнья ул китеп бара. Ахирәт безне каршы ала ди. Безне ахирәт каршы ала. Дөньяның да балалары бар, ахирәтнең дә балалары бар ди. Ахирәтнең балалары булыгыз, дөньяның балалары булмагыз. Дөньяның балалары булсаң, дөнья сине ташлый. Ахирәтнең балалары булсаң, ахирәт сине кабул итә. Нинди гамәлләребез бар, җәмәгать? Госманны алыйк, радияллаһу анһу. Госман ибн Аффанның каберләр янында басып елаганлыгын беләбез. Без дә елыйбыз кабер янында. Кемнедер сагынып, Кемнедер кызганып, үлем турында уйлап, без дә еларга мөмкинбез. Ләкин җәмәгать елау ул башка төрле елау, Госманның елавы. Иң беренче төшә торган баскыч ул кабер. Адәм баласының бу дөньядагы беренче ахирәткә төшә торган баскычы ул кабер. Сине шушында ничек каршы алалар, калганы шуның белән бәйле, дип елаган Госман ибн Аффан, радыяллаһу анһу. Бездә җәмәгать каберләр янында килеп баскач елау түгел, ә бәлки киресенчә көлү, ахирәт турында уйлау урынына дөнья хәлләрен уйлап, хәтта шаркылдашып көлүләр дә җәмәгать ишетелә. Бу кеше, димәк, үзен үзе оныткан. Бу кешенең үзен үзе онытуының билгесе. Хәсән әл-Басри җәмәгать бер кешене күреп вәгазьләмәкче була. Сиңа ничә яшь дип сораган. Ничә яшь сиңа? Бу кеше җавап бирә, миңа 60 ди. Субханаллаһ. 60 ел буе инде син барасың икән. Ә син беләсеңме, синең күпме гомерең калганны? Дип сорый. Бәлки син, синең инде әҗәлең җиткәндер. Нишләп син һаман юлга басмадың, нишләп син һаман гыйбадәттә түгел, дип сорый. Әгәр дә үлеп китсәң, дигәч, теге кеше әйтә, Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһ янына кайтабыз. Менә әгәр сөйләшә башласаң, бөтен кеше әйтә, аннан беркем дә калганы юк, бөтенебез дә анда булабыз. Бу шундыйрак мәгънәдә шушылай дип әйткән җәмәгать. Хәсән әл-Басри әйтә, Ә син, әй фәлән, ул сүзләрнең мәгънәсен беләсеңме, ди. Ул кеше тәрҗемәсен белә, ул аның мәгънәсен белә, ә тәфсирен беләсеңме соң, ди. Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗиун. Без аны берәр кешенең үлгән хәбәрен ишеткәч укыйбыз. Ә син беләсеңме соң, ди. Белмим шул, ди, тәфсирен аңлатып бир әле, ди. Иннә лилләһ. Без Аллаһы Тәгаләнеке. Нәрсә дигән сүз? Без Аллаһы Тәгаләнең коллары. Ә кол ул хуҗасы булган Раббысына буйсынырга тиеш. Вә инна иләйһи раҗигун. Һәм без аның янына кайтабыз. Кайтучыбыз. Син шуны беләсең, кайтканыңны беләсең, ә кайткач нәрсә була? Аллаһ Тәгалә синнән сораячак, ди. Ә син шушы сорауларга җавап бирергә әзерләндеңме, ди. Бу кеше әйтә хәзер, ә нәрсә эшләргә инде миңа хәзер? Шуның хәтле минем гомерем узган, гыйбадәтсез. Хәзер тәүбә ит, ди. Хәзер тәүбә ит. Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларыңны гафу итәр. Ләкин ихластан, ихластан кеше тәүбә итәргә тиеш, нинди генә, ничә генә яшь булмасын. Һәр көнне адәм баласы үзен үзе тикшерү белән шөгыльләнергә тиеш. Гомәр ибн Хаттаб әйтә радияллаһу анһу: "Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу." Үзегезне үзегез хисап итегез. Хисап дигән сүз, җәмәгать, санагыз үзегезне. Нинди гамәлләрегез бар? Менә мәсәлән, әгәр намаз укучы кешене алыйк. Биш вакыт намаз. Бишесен дә укый. Бишесенә биш сәвап. Бер намазга бер сәвап. Дөрес, Аллаһ Тәгалә һәрбер изгелекне унга тапкырлый. Әгәр дә кеше үзен үзе уйласа, хисап итсә, иртәгесе көн турында уйлый торган булса, ул уйларга тиеш, бүген ул ничә намазны мәчеттә укыды, җәмәгать белән укыды. Әйтик, ялгыз укыган кешеләр көн саен биш савапка ия булса, биш савап, Җәмәгать белән укый торган кеше җәмәгать ала 135 сәвап көн саен. 135 сәвап. Кайсысы Аллаһ Тәгалә каршысында югарырак дәрәҗәдә була? Кыямәт көнендә китереп, үлчәүләргә салган вакытта, менә нәкъ менә шушы әйбер кешене үкенечтә калдырачак. Я хәсрәтә аля ма фарратту фи җәмбилләһ. Күпме мин бушка уздырганмын гомерләремне, дип әйтте. Шушы вакытларны Аллаһ Тәгалә китерә, менә бу вакытны син нәрсәгә сарыф иттең? Бу синең файдаңа уздымы, бу синең зарарыңа уздымы, дип. Менә бу Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең без укыган, без укыйбыз күбебез, Ва бил ахирати һум юкинун, алар ахирәт көненә нәрсә эшлиләр ди? Ышаналар да дими, юкинун, ул инаналар, чын күңелдән ышаналар һәм күз алдына китерәләр ахирәтне. Һәм ахирәт турында уйлап, менә шушы гамәлләрен уйлыйлар. Котылырмын мин, мин юкмы әллә дип, юкмы дип. Шуңа күрә Гомәр ибн Хаттаб әйтә, үзегезне үлчәгез, сезне үлчәгенчегә хәтле, ди. Кыямәт көнендә үлчиләр. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдисләрендә кешенең үзен дә үлче үлчәүләре турында әйтә. Үзен. Кешенең үзен үлчиләр. Китапларын да үлчиләр. Гамәлләрен дә үлчиләр. Һәрберсенә хәдис бар. Сахих булган хәдисләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кыямәт көнендә ди, шундый зур һәм симез булган бер кешене китерерләр ди. Үлчәүгә куялар. Ла юзану индаллаһи җанаһа бa'уда. Черкинең бер сыңар канаты хәтле дә авырлыгы булмас ди. Аллаһ каршында. Чөнки Аллаһ Тәгалә каршысында бернинди изге гамәле юк, гыйбадәте юк. Ә Габдулла ибн Мәсгуд шулай ук сахих булган хәдистә анардан көлгәннәр агач башына менгәч бик ябык, аяклары нәзек булганга күрә сәхабәләр көлешкәннәр. Кара әле нинди аяклары нәзек диеп. Җил, җил селкетә хәтта, агач яфракларын селкеткән кебек. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ белән ант итеп әйтәм. Ялган сөйләүче булмаса да, Вәлләзи нәфси бияди, җанымны кулында тотучы Аллаһ белән ант итеп әйтәмен, ди. Аның шушы ике нәзек аягы, ди, Ухуд тавыннан авыррак. Нинди хезмәтләр куйган ул дин өчен. Һәм алар үзләрен бер вакытта да мин җәннәтле инде дип уйламаганнар. Менә бу, җәмәгать, безнең көндәлек уйларыбыз булырга тиешле, мин әзерме Аллаһ Тәгалә каршына басарга? Мин әзерме? Гамәлләрем кабулмы? Гамәлләрем җитәрлек микән дип әйтеп, безнең гамәлләребез курку белән, өмет белән бергә икесе үрелеп барырга тиеш. Өмет һәм курку. Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да үзебезне үзебез хисап иткәнебез хәлдә, үзебез турында уйлаганыбыз хәлдә һәрбарчаларыбызга да Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләнең кушканнарын үтәгәннәребез хәлдә, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләре буенча гамәл кылганыбыз хәлдә мәңгелегебез өчен гамәл кылып, изге гамәлләр кылып әзерләнеп яшәүләрне Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Раббыбыз кабул һәрбарчаларыбызга да насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.